Баланна улынан Фәния Хафизова районыбызда актив волонтерларыбызның берсе. Махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезгә ярдәмче оештырыла башлаганнан бирле авылдашлары белән алар һәрвакыт беренчеләрдән булып ярдәмгә алыналар. Егетләребезгә маскировка костюмнары тегү тәкъдиме булгачта, баланнылар иң беренчеләрдән булып эшкә керештеләр. Ашта куркытты инде, бик олы эш бит инде бу, вакытта инде. Яңадан кызлар белән киңәштем дә инде, кызлар мәйтәм шундый хәл, тегәбез диделәр инде, бер сүздән менә. Biz şakırgaçtan indi, men indəşkeş, onlar sırası kilip jitərlər, mənə maşinalarını götərib kildilər. Küpmü bulduralar, tovarlar, şilterlər, jiplərin, bütün eybirsini alıp kildilər indi. Nə şu ettirib, işləb yatağız indi. Авыл клубы бинасы бүген вакытлыча тегү цехына әйләнгән. Һәр көнне лаеклы ялдыгы апалар бирегә җыелып костюмнар тегү белән мәшгуль. Кемдер җипләр әзерләсә, кемдер җипләрне ленталарга тегеп бара. Һәр кешегә эш бүленгән. Апалар birdə zorlanmıyorlar, bizə bik rəxət, bütün üstünündə, көңелендә soğuş bitsin idi, digən tilək indi mənə. Özümüzün balalar üçün bit, bir günə soldat bulsa da, mənə күрсәтмәй тора торган кием тигәлсәк иде дип тырышып эшлиләр инде. Аларның да үйләрендә эшләре бар, балалары да кайта, менә вакытларын кызганмыйча алар киләләр. Эшкә бик уңган булсалар да, сүзгә бик саран булып чыктылар апаларыбыз. Һәр көнне үз тормыш мәшәкатьләрен калдырып бирегә килүчеләргә сокланмый мөмкин түгел. Без инде Фәниянең шакырганын гына көтеп торабыз. Ул группага язмаса инде үзебез язып, бүген киләбезме дип сорыйбыз. Киләбез, сөйнә киләбез. Әз булса да ярдәмебез дисен. Сугышлар тизрәк бетсен. Илләргә, йортларга кайгы кирмәсен бүген. Райондашларыбызның шулай тупланып бердән булып ярдәмгә алынуы егетләребезгә зур терәк булып тора. Теләгебез бер. Алар барсы да туган җиребезгә, гаиләләре янына җиңү белән тизрәк әйләнеп кайтсыннар иде. Фәридә Гайнкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.